Сәлем достар! Татар чартның чираттагы чыгарылышы белән сезне мин Гүзәл Зиядинова сәламлыйм. Татар җырларына, клипларына булган сусауыгызны бу юлы яңа клиплар турында сөйләшеп басарбыз. Бөтен дөньяда коронавирус таралышына каршы чикләүләр хөкем сөргән арада, нинди яңа клиплар инде дип уйларсыз сез? Тик иҗатны ниндидер кысаларга кертеп буламыни соң? Җәйге айлардан алып, хәзерге вакытка кадәр ниндирәк яңа клиплар дөнья күрде икән? Мин аларны барлап, хәзер сезгә тәкъдим итәчәкмен. Исегезгә төшерәбез, Татар чарт бәйсез, димәк, гадел хит-парад. Башлыйбыз. Татар чартның яңа клиплар чыгарылышын Алсу Азат Фазлыевларның нинди рәхәт бит ул иебез җыры белән ачык. Клипта танылган татар алып баручысы шоумен Илшат Исхаковның гаиләсе, үзе тормыш иптәше һәм 2 кызы төшкән. Съемкалар да Илшатларның өендә уза. Клипның темасы да көн кадагындагы коронавирус белән бәйле. Барысын да сөйләп тормыйбыз, әле күрми өлгергәннәргә, клип белән танышырга, инде караганнарга исләренә төшереп үтергә тәкъдим итәбез. Киттек. Урамнарда яна кишке утылар, Ашлы бия кайтып киләмен. Көтеп аламын сине акылым, тәрәзәдәгенә күзләрем. Нинди рәхәт бит ул безнең көебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Чираттагы яңалык Татарстанның халык артисты Габделфәт Сафина. Әйе, Габделфәт абый һәр яңа җырына клип төшерергә тырыша һәм аның соңгы клипларын искә төшерсәк, алар зур сюжетларсыз гына уйланыла. Гадәттә матур табигать кочагында төшерелә алар. Хәзер күрсәтеләчәк клип съемкалары Югары Услан районында узган. Җыр тыңлап, зыя күренешләренә хозурланып, клип карыйк хәзер. Яшәргә язган икән, булганнар дигәннәр, арбасы да чанасы, ныграк итеп тотынасы, чабасы да чабасы. Булганнар дигәннәр, арбасы да чанасы, şabası da şabası. Я, ничек дуслар? Җәйге табигать күренешләре сагындыра башлаганмы? Бу хыялларыгыздан арынырга ашыкмагыз. Хәзер сезне бала чакка чакырам. Ул бала вакытларны кем генә сагынып искә алмыйдыр. Шулай бит? Дуслар, ә сезнең өчен бала чак нәрсә ул? Беренче чиратта нинди хатирәләр күз алдыгызга килә? Матур истәлекләрегез белән комментарийларда белешегез әле. Әлегә Илсия Бәдретдинованың җырын тыңлап, һәрберебез хәтердә бала чак елларын яңартык.
Искә төшеп, төшкә кереп шакыра бала вакыт. Шул вакытның татлы мәлен карыйсы килде татып. Балачакка кайтып киләм авылда калган кебек. Көтү көткән жылы җәйдән чыгар кебек бер көлеп. Эй, балачак, балачагым, өзеңдә юк үзеңдә. Ник чакырдың чыкмас булгач, ник тормыйсың сүзеңдә. Эй, балачак, балачагым, нигә инде дәшмисең? Әллә кайдан эзләп йөрим, син бит җанда яшисең. Дуслар, сіз су кызларының барлығына, табиғат мұғжизаларына ышанасызмы? Әмінә Илшат Хамадиев ышанып қына қалмыйша су кызын хәтта өзі дә күргәне бар икән. Кызның қолында алтын тарағы юк үзе, әкияттәге кебек куркыныч та түгел, шактый мөләйим һәм шибәр. Шын, клипта үзегез дә күрә аласыз. Тагын Илшат үзе биеклектән шул кадәр курка икән, клипта аңа сюжет буенча тауга менеп кыяда җырлап төшәргә кирәк булган. Җырчыны шул тау башына съемкада катнашкан бөтен кеше җитәкләп менгән, кулыннан тотып төшергәннәр. Менә шулай кызыклы кадрлар өчен нинди генә фобияләрне дә җиңәргә туры килә җырчыларга. Күп сөйләдем кебек, клипны күрсәтик инде, әйеме? Җәйге җилләр җан тынычлыгын килеп урлаган. Ә мин шатланып сөю турында кем соң уйлаган. Үзелсә күпер, курыкмас икер безнең мәхәббәт, мәхәббәт. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Чираттагы клипны күрсәткәнче, алдан ук кызыктырып куйым әле. Әкияти сихри урында төшерелгән ул. Як-ягын агачлар урап алган куе зәңгәр төстәге күл, озын агач басма, күлдә ялгыз гына көймә чайкала. Нәкъ менә шушы гүзәл урында эстрадыбызның яшь шибәр пары Алмаз белән Зөлфирә Мирзаяновлар клип төшергән. Зөлфирә әйтүенчә, бу гадәти генә җыр түгел. Син минеке, мин синеке, яратам, син бит минем ышар канатым дип җырлаучы парның бергә була алмаучы ярлар турында моңланулары чыннан да яңалык булып ишетелде. Шәптән түгел дип җырласалар да, комментарийләрдә шәптән булган бу дип яза халык. Сез дә карагыз әле. Өкінмәбіз дия, кеткен едік айрылып. Тек неге соң өкінідірә, яшибіз гүл сағына. Ялгышырга язган икән, бәхетебез кителде.
Үзеңдә бит онытмаган, әллә белмидисеңме? Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Дуслар, хәзер су буйлары табигать кочагыннан шәһәр урамнарына әйләнеп кайтыйк әле. Ник дисәгез, җырчыбыз Марат Яруллинның нәкъ юл уртасында копейкасы ватылып калган. Гармунчысын ияртеп туйга барган чаклары бу. Машина эчендә баянчының өздереп уйнавына түзә алмыйча, дәртләнеп, нәкъ юл уртасында бер биеп тә ала җырчы. Тик копейка кисәк кенә мондый талант ияләрен тарта алмый башлый, ә егетләр югалып калмый. Туйга җәяү генә юл тоталар. Беләсезме, клипның төп идеясе нәрсәдә? Менә Марат Яруллинны туйыгызга чакырсагыз, аты чапмаса да, машинасы туктап калса да, хәтта таш яуса да, ак пиджагын киеп, барыбер килеп җитәчәк ул. Ә менә теге туйга барып җиткәннәр микән алар? Син кая барасың? Син белән туйга. Шакыр мине, иркәм туйыңа, мин килермен кичекмичә. Достым туйыңа, туйларыңда мин уйнармын. Син яраткан көйләреңне, син яраткан җырларыңны. Туйларыңда мин уйнармын. Хөрмәтле язылышчыларыбыз, сезнең хозурыгызга тагын бер яңа клип тәкъдим итәм. Яшь җырчы Зарина Сылкаевадан булыр ул. Әмма сезгә әйтер сүзем әлеге клип турында түгел, ә җырчы кыз иҗатындагы серләр турында. Беренчедән, татар эстрадасы өчен чын мәгънәсендә яңалык булырлык җыр әзерли икән Зарина. Икенчедән, пандемия чоры тәмамланып, күкрәк тутырып бер сулыш ала башлагач, сольный концертлар куярга планлаштыра җырчы. Әлегә туктаусыз репетицияләр бара. Ни дисәң дә, халык каршында чыгыш ясау өчен көчле әзерлекле булырга кирәк. Әлегә менә шуларны белештек. Клипны да карыйк. Шашкәдә кара нинди матурлык, минем күңелемдә шундый вакытта туктатырлык. Калык шушы матурлыкта, калык шушы җәйләрдә, риза ялган мәхәббәтне җырлар итеп көйләргә. Син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә.
Татар чартта шираттагы клип «Сандугачым булбулым» жырына төшерелгәне. Илнар Сабирҗанов Казанның Кырлай паркында төшерелгән клибында тылсымчы роленә кереп, егет белән кызга кавышырга ярдәм итә. Тагын кыз күңелен яулап алу өчен паркта бергәләшеп кайсы аттракционнарга керергә кирәклеген бәян итүче тулы бер инструкция бу. Шаярабыз әлбәттә. Бәлки, чынлап та парктан башлап караргадыр. Сандугач булып сайрармын тал тирәкте беләрендә. Үз идемәссәң сарга яраман ялгыз калган көннәрдә. Сандугачым булып бердән күз нурым, мәхәббәттән моңнары тулган бүләк булсын бу җырым. Сандугачым булып бердән күз нурым, мәхәббәттән моңнары тулган бүләк булсын бу җырым. Саргайсам да сулыкмамын күңелдә моң булганда, җырлап яшик, гөрләп яшик бер көнлек бу дөньяда. Сандугачым булып бердән күз нурым, мәхәббәттән моңнары тулган бүләк булсын бу җырым. Бәйсез хит парадыбызда бүген тагын бер җырлы гаиләне тәкъдим итәсебез килә. Гаҗәеп сихри көзге урамда төшерелгән клипта бер-берсенә мәхәббәт аңлатып, бәхетем тик синдә генә дип эндәшәләр. Муса Камалов белән Гүзәл Җиһаншинаның үзләрен дә, җырларын да җылы кабул итерсез дип ышанабыз. Сине күрдем, шуннан бирле, син яшисең үзәгемдә. Мин үземне күрәм синең күлдәй тирән күзләрендә. Мәңге ян сине яратуым, яп-якты ян сүнмәгенә. Яратудан канат ярдым, бәхетем тик синдә генә. Мәңге ян сине яратуым, яп-якты ян сүнмәгенә. Яратудан канат ярдым, бәхетем тик синдә генә. Бәхетем тик синдә генә, кояш элдән көннәремә. Миндә Дуслар, татар эстрадасын күзәтеп барсагыз, соң арада җырчылар күбрәк катлаулы сюжет уйлап тормыйча, матур табигать күренешләре белән ясалган гади генә клиплар төшерә башлады. Әлбәттә, һәр җырга да кызыклы эчтәлекле клиплар төшерү җиңел түгел, чыгымлы да. Аның каравы бер ни турында да уйламыйча, рәхәтләнеп җыр сүзләре тәмен тоерга яхшы мөмкинлек бу. Чираттагы клипны да Фирдус Тимаев катлауландырып тормаган. Суда катерда җилдереп, кызлар белән биеп тора ул, тагын калганын үзегез карарсыз.
Дуслар, бүген сезнең игътибарга менә шундый яңа җырлардан гына торган шат татарча татар чартны тәкъдим иттек. Тулысынча бәйсез хит-парадта төрле җырчылар урын алалар. Алга таба да сезгә клиплар тәкъдим итеп, җырчылар иҗаты турында сөйләп торырбыз. Сез фикерләрегезне комментарий итеп язып калдыра, яисә директка юллый аласыз. Мин Гүзәл Зиятдинова сезнең белән яңа очрашуларга кадәр саубуллашып торам. Сагынып торыгыз.